Biz Қобат Суслонгер урманында, мында Татарстан Республикасының бірнеше районынан шушы жерлерде үзләренең кадерләрен югалтқаннар җыелды. Безнең гаҗәпләндергәне шул. Ни өчен дә солдатлар кәефсез йөри, үзләре бик ябык, хәлсезләр, барган җирләрендә сүтенеп егылалар. Кемнең төшенә кергән, кемнең күңелендә йөргән, кемнең әнисе үзгәләнгән күз алдыннан китмей, кемнең әтисе хәтере чакырган, кемдер язып калдырган. Соня апаның абыйсы күз алдына тере кебек килеп баскан. Әйтерсең, минем каршымда шул йолдызлы бүреген кырын салып, бер аны алып бер киеп, борчылмасыңнан борчылма барып кайта аласың кил дип ул мине чакырды. Мин килер хәлдә түгел идем. Ни өчен килдегез? Әйдә сөйләгез әле үзегез. Минем әтиемнең киткәнен мин белмим инде. Кечкенә булганмын. Бу сагат төбендә утырып калганмын мин әниемнең сөйләүләре буенча гына беләм. 41 елда китә Хавай бабай. Монда Сусангерга эләгәсен белгәчтен зиратка менеп, әтисе белән әнисенең кабере арасына жатып елый. Дөрес, әнисе лидери. Киткәндә Аятул Курсине алып китә ул, ипине куып калганын калдырып китә. Ла илаха илляллаһ Мухаммадур Расулуллаһ дигән кәлимәне яза да, шуны кисеп яртысын үзе белән алып китә, яртысын иде калдыра. Күршау кешесе әйткәнде, ул агач күтәреп барганда җыгылып, шул инде кыйнаганнар бик катта, шуннан соң башка тормаган. Шуннан үлгән. Шуннан кыйнап, шуннан тора алмаган инде. Шуннан үлгән. Монда теркәлгән ул, как будто 20 майда уже вафат булган дип. Бик җан авырта әти өчен. Бик җан авырта. Монда әбием сөйләү буенча гына мин беләм инде нәрсәләрне шул әни әйткәннәрдән кайсы бер, күбесен әби сөйләгәннән беләм инде мин. Менә бүген күпме туган килдегез сез? Кайсы? Безнең монда менә минем әниемнең сеңесе, бабайның төпчек кызы була бу. Татарстан, Мария республикаларыннан 9 кеше җыелганнар алар. Әйтәсе сүзем шул. Бик зур рәхмәтемне белдерәм. Барысына да тазалык, тынычлык, тигезлек белән була хәсрәтен күрмәенчә яшәсеннәр. Йөрәк эше бу. Арча районы кузгаткан гамәл дип әйтә алабыз. Ә бит онытылып бара иделәр. Баксаң, эзләнү эшләре дә бара, кайбер исемнәр дә билгеле, белмибез генә, хәбәрдар түгел. Ярамый онытырга, юк, ярамый. Бүген дә бер кемгә кушып эшләтелмәгән вакыйга шаһитларыбыз. Арча муниципаль районы башлыгы исеменнән Мариэл иленең Суслонгер урманнарын кабат шаулатып, зур вакыйга оештырдылар. Монда мин әйтеп үткәнемчә, инде 2015 елда без шул хәтер тактасы куйганнан бирле инде газетларга язылганнан соң, аннан соң менә сезнең тапшырулардан соң дөрестән дә бик күп хатлар килә башлады ул редакциягә да, сезгә дә инде ул безгә дә мөрәҗәгать итүчеләр булды. Безнең белән монда Суслонгерга баручыларның теләге барлыкка килде. Бик күп әби бабайлар хәзерге көндә алар безнең иң тере тарихларыбызның берсе, алар инде Суслонгер турында бик күп ишетеп, аларның үзәк бәгырьләренә үткән Суслонгер турында инде бу. Шуңа күрә дә менә кайтмый калган арвахларның рухларына багышлап, үзебезнең район җитәкчесе исеменнән менә монда Суслонгерда без корбан чалдыру мәсьәлесен үткәргә уйладык. Шушында җафа чиккән, ятып калган арвахларга дуга җиткерделәр. Без исә монда җыелган халык белән аралаштык. Аларны кем нәрсә китергән? Ни өчен алар монда? Минем әтием китерде. Әтием шушында ай буе нужна чигеп яшәгән. Сугыштан монда эләккән, госпитальдән соң монда җибәргәннәр. Нәрсә булганын без белмибез инде. Ул монда булган 28 көн. Аннары бик куланып, бик шатланып сугышка яңадан җибәрәсенә шатланып, анда нәрсә киткәнен белмичә, шулай шатланып киткән инде. Кулыгызда ни өчен тотып торасыз әлеге журналны? Әтинең фотосы, әнә шу урманы картасы инде. Кыскартылган язмасы әтинең язган. Тирәнрәк кергән саен ярсу арта. Дөрес, күңел эше, битарафлыкка урын юк. Алар бит көтә, чын көтә. Алар үзләрен агач сыннарында күрсәтә кебек. Сегодня особый праздник, особый день, день памяти, когда
у нас появилась возможность выехать на место, где происходили события времен Великой Отечественной войны, показать людям и рассказать ту правду, которая должны знать и молодое поколение, и передаваться следующему поколению. Надо помнить об этом. Без киттек, алар бер булып шаулашып, кул булгап узатып калдылар. Ә бит күпме илаһилык үтәлгән бурыч канәгатьләнү хисе барлыкка килде. Хак бит. Суслонгерыбызда мәчет салына, түбәләрен ябырга гына кала. Шунда инде без бөтенебез дуга кылмакчы булабыз, әлдә дуга кылабыз шунда шаһит иткән сугышчылар өчен. Бу вакыйгага оныгызны да алып килгәнсез. Онык бит инде ул 4 яшьтән мәчеткә йөри. Субханалла. Бер нәрсә укып алалы безгә. Калуым, һәммә кызым. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Лесена Садретдинова, татарлар, Суслонгер, Мариэл.